Кызык әйбер бу, уенчык комган. Безнең заман балаларын мондый уенчык кызыксындыра ала микән? Ассаламу алейкум, исәнмесез? Бүген без элекке эшебезгә тотындык. Үткән белән бүгенгене ялгарга тырышабыз. Менә без яңа темада сайладык. Комганнар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Күз алдына китерәсезме? Элекке заманда комган чисталык, паклык билгесе саналган. Шулай ук диндарлык, динилек күрсәткече дә булган. Ә дингә каршы көрәшүчеләр Коръән хәрефләрен комган хәрефләре дип атаган. Мәрҗәнинең Мустафадел Әхбар китабының 2нче өлешендә Казан халкы турында кызыклы юллар бар. Никах вакытында намаз укырга дип кияүгә намазлык бүләк иткәннәр. Ә кыз кияү йортына барганда үзе белән комган алып барган ди. Тарих белгечләренә кирип белешеп чыгыйк әле. Комган. Комганның тарихы бик еракларга барып тоташа. Якын һәм урта көнчыгыш илләрендә, Кавказ һәм Төрки халыкларында беренчеләрдән булып кулланышта була. Безнең татарлар аны бик яратып кулланалар. Комга безнең чисталык, паклык билгесе булып тора. Хәтта менә комганнар турында Касим шәһәренең музеенда 15нче гасырга караган комганнар да саклана. Алар безнең балчыктан ясалганнар, аны аксөякләр генә кулланганнар. Шулай ук инде безнең Идел Булгарстанда да менә балчыктан ясалган комганнар. Алар безнең Савыт-Саба формасындарак ясалганнар, бизәкләп, уелып эшләнелгәннәр һәм бик матур иттереп инде үзенә тартып торганнар. Казанның якларында безнең инде комганнар, Кукмара якларында комган остазлары, комган ustaxanələri барлыкка килгән. Гомумән авылларда безнең инде тимерчеләребез комган ясаганнар. Алар безнең җиздән, көмештән, шулай ук бронзадан ясалган. Ә инде соңга табарак ул безнең алюминнан ясала башлаган. Комганны безнең шулай ук өйдә кулланалар. Өйдә кулланылган айрым махсус комган, бакчада кулланылган махсус комган, шулай ук инде мунчада һәм Бәдрәфтә айрым махсус комган тотылган. Бу ни өчен кирәк булган соң? Элек бит безнең умывальниклар дип әйтәбез, юыну әйберләре булмаган. Менә шушы комган белән юынганнар. Өйдә юынган вакытта комган янында ләгән булган, ләгән янында тастымал торган. Һәм өйгә килеп кергәч тәгән кунаклар, малар, аш-су үткәргәннәрме, ашлар үткәргәннәрме, һәрбер кеше дәгән кулын, битен комгандагы су белән юа торган булган. Ә мунчада инде без юынганнан соң, иң юынып беткәчтен инде менә шушы комган су белән дуга укып, дуга кылып чистарынганбыз. Ә бәдрәфтә ни өчен кирәк? Ул безнең инде йомышыбызны башкарганнан соң чистарыну өчен кирәк. Ә бакчада кулларыбыз пычранса, бакчада эш эшләгәннән соң комган су белән кулларыңны юсаң, аякларыңны юсаң, чистарынып китәсең. Менә кайларда гына куелмаган икән ул безнең комганнарыбыз. Комган. Кеше дөньяга килгәч тә аны беренче булып җиз комган каршы алган. Андагы җылы су белән аны юындырганнар, чистартканнар, пакланганнар һәм ул безнең гомер юлдашы булып торган. Гомумән безнең әбиләребез 5 намаз укыган вакытта тәһарәт алганнар, ә инде комганда җылы су һәр вакыт булып торган. Элек бит безнең мишләргә якканнар, казан булган, казанда инде ашарга пешергәннәр, су җылытканнар, мич башында комган безнең түрдә торган. Әгәр дә урамда хәзерге вакытта комган белән кешене күрсәләр, моны инде музейга алып барадыр дип уйлыйлардыр экспонатны. Ә элегрәк комган тоткан кешегә инде хөрмәт белән караганнар. Күрәле, бу татар, бу мөселман кешесен, бу бит чисталык билгесе, үзе белән менә шушы
Комганны йөртеп, чистарына намаз укырга да җыенадыр бу. Бабай, давайте direkt, azan buldu bikini. Гомумән, комганны хөрмәт итәргә кирәк. Ул безнең инде паклык билгесе булып тора. Хәзерге вакытта комганны пластиктан ясыйлар, әмма ул безнең җиңел йөртергә дәген. Шәһәр авылларында комганны күрергә буламы соң? Була әлбәттә, әмма бик сирәк. Чөнки безнең авыллардан килгән әби-бабаларыбыз менә шушы гореф-гадәтләребезне онытмыйча комган йөртәләр, акланалар, пакланалар, намаз укыйлар, тәһарәт алалар. Һәм инде менә шуны күреп, аларның балалары да моны дәвам итә. Менә без дәген шушы гореф-гадәтләребезне саклап калып, балаларыбызга, оныкларыбызга җиткерсәк, без моңа бик шат булыр идек. Чөнки татар халкы элек-электән чиста булып, өйләре дә чиста булган, үзләре дә чиста булган. Һәм инде менә бу намаз укып, үзләренә инде тынычлык алганнар. Һәм инде ул безнең ничектер менә күркәм гадәт булып тора. Шуңа күрә комган безнең ул яхшылык билгесе, тынычлык билгесе. Һәм инде без комган турында онытмыйча, аны сакласак иде һәм тормышыбызда куллансак иде. Менә безнең инде шундый калайдан, тимердән ясалганнар алар безнең менә капкачы белән. Комганны гомумән сабыннан гына тутырга кирәк, хөрмәт йөзеннән. Менә безнең әбиләр менә моннан тутсаң, әрли торганнары. Син комганга карата хөрмәтеңне күрсәтмисең дия торганнары. Гомумән комганга ияләшкән кеше комгансыз үзен күз алдына китерә алмый тормышны. Ул безнең тормышыбыз. Менә бүгенге темага без бик шатбыз. Менә шушындай комган темасын алганыбыз. Һәм бу безнең инде Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ислам динебездә чисталыкка аеру игътибар бирелә. Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тааля беренче иңдергән Коръән сүзләрендән үк үз пәйгамбәренә мөрәҗәгать итеп әйтә: "Ва сиябәка фатахир", һәм киемнәреңне пакла, чистарт дип әйтә. Һәм Мөхәммәд пәйгамбәрбез үзе дә аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын әйтте: "Чисталык ул иманның яртысы" диде. Шуңа да динебездә чисталыкка шул кадәр зур әһәмият бирелә. Һәрбер гыйбадәтебез, иң әһәмиятле, иң бөек гыйбадәтләребез безнең чисталыктан башлана. Намазга да без тәһарәттән башка кермибез. Һәм әлбәттә, бәдәни чисталык белән динебездә рухи чисталык та игътибарга алына. Аллаһ Раббыбыз безгә әйтте: "Кем үз нәфсен пакласа, үз калбендә булган төрле ширләрдән, төрле начар уйлаудан үз нәфсен чистартса, ул һич шиксез бу дөньяда һәм ахиратта уңышка ирешер" диде. Кадерле тамашачылар, мин сезгә бер сер ачам. Беләсезме, бу тема ни инде? Кыскасы, күп татарлар тәһарәт сүзен ишетсәләр, алар арткы якны юу дип уйлыйлар. Бу һич тә алай түгел. Әүрәт җирләрне юу истинҗа дип атала. Ә тәһарәт аның ничек алынганын сез китаплардан, мәчетләрдә өйрәнә аласыз. Комганның бер өстенлеге бар. Ул суны бик саклый. Комганнарның кайберләре шул кадәр матур,
Şun ijad җимеше. Rabbim Allah'a şükür hamd seneler bolsun. Ya ilahım ilimlerini taratırga güç versin. Ya ilahım ilimlerini taratırga güç versin. Ey mümin Müslümanlar kilegesiz bu jirge. İlim alıp rahatlıkta şumup yaşarsız günde. İlim talebi tüşüler kilsinler şu jirge. Бик матур. Әйеме? Сокландыра. Әйтергә кирәк, безнең динебездә савыт-саба гади булырга тиеш. Алтын, көмеш табакларны, комганнарны ашау-үчү өчен куллану ярамый. Сезнең белән киләсе җомгага кадәр сау булашам. Сезгә рухи байлык, киң ризык, тән һәм җан паклыгын телим. Сау булыгыз. Ассаламу алейкум.